Бүгін мен сізні татарша туңдырма ясаучы Айгүл апа белән таныштырам. Мин Надир, сіз үзебезнеке сәхифәсендә һәм без башлыйбыз. Ләкин эшне башлауганча кадәр ны жуырга кирәк. Хәзер инде эшкә тотынсак да була. Айгүл апа, туңдырма ясау нәрсәдән башлана? Ну, иң элек мин әйттем инде шушы безнең иң беренче бу база. Шушы базаны без хәзер синең белән бергә эшлибез. Аннары инде тәмнәр кушып, шул тәм белән ясалган морож, туңдырма була. Базы мин һәр кеше үз җиһаз, нинди аның җиһазлары бар, аңа нигезләнеп ясый туңдырманы. Минем шушы ике оборудование, шушы ике җиһаз белән мин ясыйм. Аларның икесе дә бик мөһим, икесе дә алар бик акыллы. Тыңлаучы. Аларның исемнәре дә бар. Мин аларга исемнәр дә бирдем. Итальянский, аларның берсе Франческа, берсе Маэстро. Монда тагын берәү бар. Монсы Себастьяна. Мондан точно Монда итальянецлар, потому что. Мондан точно татарча туңдырма чыгамы, или монда итальянский туңдырма? Юк. Без беренчедән монда тутырабыз сөт. Шушы туңдырманы ясар өчен бүтән әйбер минем Татарстанда булдырылган. Сөттер булсын, каймак, май, шикәр, мәтрүшкә, җиләк, барсы да алар монда Татарстанда җитештерелгән, булдырылган. Минем дә моны бик тә эшләп карыйсым килде. Бик матур күренеш. Хәзер безнең икенче этап шушы майларны әзерләү. Май, мин дә кулланам бик сыйфатлы май. Бу өйдә эшләнгән майлар. Без буларны хәзер кисергә тиешбез, чөнки менә бу җиһаз инде аннары эретсен өчен без аны шулай итеп кисәбез. Буламы? Була, кая булмасын. Бу чын май икәнен әллә каян күренеп тора. Сез карагыз әле, ул ничек авыр итеп киселә. Ну, мин бит әйттем, бу малай бик акыллы дип. Әйе. Хәзер мин аны яндырам. И хәзер ул безнең температураны күтәрә. Күтәрелә монда температура. Монда без хәзер тоже әзерлибез шушы базага кушыла торган әйбер. Айгүл апа, бу нәрсә? Бу коры сөт. Ул нәрсә өчен кирәк? Ул кирәк, менә бу влага, су, сөттәге булган су, влаганы тартыр өчен. Кирәк инде. Хәзер инде мин сиңа шундый задание бирәм. Булды да? Әйе. Хәзер моңа без тагын салырга тиешбез шундый стабилизатор дип әйтәсең. Бу стабилизатор бу мороженое ясый инде. Менә моны без салдык. Җиңнәрне сузганмыйча булмас ахры. Башлыйммы? Башла. Менә без хәзер коры сөт белән шикәрне куштык, стабилизаторны куштык. Коры сөт инде ул яхшырак эрер өчен без аны бергә шулай итеп шушы ингредиентны куштык һәм бутадык. Хәзер буларны барысын да без шушы базага тутырабыз. Ләкин шушы температурный режим урынына килеп җиткәч, ул 70 градуста без аны тутырачакбыз. Хәзер 40-ка барып җиткәч, шикәр белән майны, аннары 70-тә бу ингредиентларны, аннары тагын серләрне ашырмын. Ярар. Алайса, көтәбез. Менә шулай итеп, әкрен генә
шушы майларны біз салабыз. Майлы марул тундырма. Ну, жейкіні бик майлай бір ошысы келмей бетінде. Шылай. Қазір сен мында кел, ейді сал бұл шекерлеріні. Болды ма? Әйе, қапқашын жабырға ма? 70 градусқа қадар келгеш салабыз бұл смесіні. Айгүл апа, менің іштікенім бар, тундырмаға тағын сүт үстінде салалар. Ол нәрсеге керек? Ну, біз сүт үстін әлбәтті мұнда салабыз қазір. Ең соңғы бұларақ салабыз сүт үстін ол тундырманы тағында мойлырақ еді. Хәм сүт үстінде тундырманы тағында тұқлықлырақ еді. Хәм юмшарта тундырманы. Бұл мен көргенімше, бұл шулай yok үйде ясалған сүт үстіне. Әйе, бұлар барсы да біздің Татарстанда фермер қожалықларында бұлдырылған ризық сүт үсті. Ауыл ислері келе башлады. Надир, нешесің анда? Айда келім ұда мен сен тағы бір қызық орын көрсетім. О, айдағыз. Қазір мен сізге көрсетім. Нешек біз жилеклеріні мына шушы базада бұлдырылған мороженыйны ислер, тәмнәр білән қушабыз. Нешек бұл бұла? Біріншіден, мен айттым енді сіңа біздің шындай урман жилегінен біз ясыйбыз мороженый. Парақ барлыған шулай сақлана мұнда біздің. Клубника шулай сақлана, облепиха шулай сақлана. Мына шулай тұрып біздің мұнда тундырмалар шулай сақлана. А сен білесің мұнады? Мәтрүшкәні де шулай біз тундырып қоланабыз. Бұл тундырылғаш, аның тәмі тағында yoqшырақ ашыла. Біз мұны саламыз, сен әйде Надир, сен өзің мұны ішлейсің, чүнкі бұл бик жауаплы іш. Ол салғанда шулай ұша, ол ұшмасын. Шуңа сен аны кіргіне шулай тұрып, ну тез салырға керек. Ну как дейді? Надир, әйді қазір біз сенің білән соңғы ингредиентны салабыз. Біздің сенің білән соңғы этап болды. Біз қазір сүт үстін салдық. Қазір біз күтеміз. 4 сағат вақыт керек. Күтеміз? 4 сағат. Тундырманы ясау бір іш, әммәдә ләкин аны бит тағын мотор итеп тәқдим итергә дә кирәк. Хәзер мен бұл эшкә өйрәнәм. Белмим ничек булып чыгар инде. Ничектер шулай булып чыкты инде. Мотормы? Надир қазір қариқ, нәрсе біздің мұнда болып шықты. Бик тәмле, менә беләсезме, бу нигез куертылган шикәрле сөт шикелле. Бик тәмле. Зур миксер. Зур миксер әйе. Менә шундай состав. Надир, қазір біз бұл базаны алдық. Хам шушы базаға біз шушы изілген жирекні қушабыз. Була, заносит. Так, заносит. Хам мұны жіберәбіз енді шушы оборудованияға. Biz bu sıyıq negizge, ham şuşu sıyıq negizini indi biz jiberdik şuşu jihazga. Bu da akıllı jihaz. Hazır biz onu bulgadabız. 8 minut içinde 10 kilo мороженое hazır bular.
Хәзер инде менә Надир синең белән бу тундырманы алабыз. Ул шундый матур итеп чыга монда. Һәм без аны шушы боз суыткычка, менә күрәсең монда нинди ничә температура? 33, минус 33. Да. Ул шундый Бик каты суыта. Әйе. Ул монда 1 сәгать тора. Ким дигәндә инде 1-2 сәгать инде иң уңайлырак. Һәм без аннан алабыз дагы, куябыз аны Икенче суыткычка. Икенче суыткычка. Анда инде менә минус 20, менә ул инде минус 18-дән кимрәк булырга тиеш. Һәм аннан ул әзер. Көтәбез. Вот и все. Айгөл апа, бик тәмле итеп күренә. Ярыймы куып карасам? Кауып карайды. Шын тундырма. Минем гомеремдә беренче тапкыр шундый мөмкинлек килеп чыкты. Эстетик ясыйбыз. Субханаллах. Надыр тәмлеме? Бик тәмле. Әйе, әле безнең эшебез бетмәде. Әйдә, хәзер бу тундырманы куябыз суыткычка. Хәзер бу монда ким дигәндә 1 сәгать саклана. Надыр ничек булды? Бик тәмле. Тәмлеме? Как будто мәтрүшкәне ашыйм. Суык чәй эчкән кебек була. Шулайракмы? Бик тәмле. Айгөл апа, бик зур рәхмәт бу тундырма ясалу процессын күрсәткәнегез өчен. Миңа да безнең дусларыбызга да бик ошады. Минем бер соравым бар. Менә без тундырманы ясадык, әмма аны кулланучыларга ничек җиткерергә? Менә безнең Татарстанда бу эш ничек җайланган? Кулланучылар күпме? Әлбәттә, тундырманы яратучылар дөньяда бик күп. Ул инде баладан һәм бабайга хәтле бөтен кеше тундырма ашарга ярата. Килешәм. Һәм шушы уңайдан мин уйлыйм, аны кулланучылар һәрвакыт табыла. Әлбәттә, һәр эшмәкәр үзенә җайлаштырып, үзе ысуллар табып, үзе юллар табып, кайдан сатырга, ничек аны сатырга, үзе шундый стратегия төзүй. Мин инде шушыны түзгәндә үк уйладым, бу бер татар ризыгы булыр дип. Һәм шуңа мин аны шундый татар акценты белән дип слоганда безнең шундый слоган менә монда күрәсең. Милли тундырма дип язам мин. Әлбәттә, бу безнең Татарстанда яшәүчеләргә, мәтрүшкә яратучыларга, җирҗилеген яратучыларга, сыйфатлы ризык ашаучыларга һәм икенче юл инде бу безне Татарстанга килгән туристларга. Һәрвакыт туристлар килгәч, алар телиләр. Безгә нәрсәдер татарская бирегез. Татарская безгә кирәк. Безгә Татарстанда җитештерелгән ризык безнең ашыйсыбыз килә дип бөтен турист шулай дип сорый. Һәм шуңа мин инде үземнең сатуда үсеш нокталары буларак туристик җирләрне карыйм. Һәм менә Аллага шөкер, Казан Кирмәнендә сатам шушы тундырманы, андагы туристлар аны авыз итәргә авыз итәләр һәм туган авылым үзәгендә һәм менә татар бистәсендә дип уйлыйм. Инде Татарстанда яшәүче, Казанда яшәүчеләр монда агропаркка килеп сатып алалар һәм атна сайын килә торган кешеләр дә бар. Шундый минем монда укучылар бар, балалар килә. Атна сайын әни, әтиен, әби, бабайын җитәкләп алып киләләр шушында агропаркка. Иң беренче буларак алар киләләр
шушы тундырма ашарга. Ол минем өчен инде бик күңелле. Ул миңа инде шундай җаныма май кебек ята торган шундай бер күренеш. Мин аларны бик үземнең клиентларны бик яратам. Шушы тундырма яратучыларны мин яратам. Һәм шушы сыйфатны һәрвакыт югары нуктада, югары сыйфатлы ризык итеп тотырга тырышам. Бүгенге көндә мин инде тундырма яратучыларны монда көтәм, агропаркта. Дуслар, бүген без сезнең белән ничек итеп чын татарча тундырма ясалуын күрдек. Монда бик күп төрле тәмлеләр бар. Мәсәлән, кара карлыган, җил җиләге, мәтрүшкә һәм башкалар. Хәтта укроп белән петрушка да тәме бар. Дөресен әйткәндә, ул миңа күбрәк ошады. Сезнең белән мин Надир идем һәм миннән сезгә киңәш: үзебезнекен, Татарстанныкын сайлагыз.